Assalamu алейкум, muhtaram millatdoshlari. Siz Yangi G'asr kanalында avul andagi yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tug'an yer topshiruvini qaraysiz. Qobat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chiqarilishlar. Rayonlarda hukumat programmalarini ishga o'tala. Tatariston Respublikasi prezidenti buni ish safari vaqtida bilishdi. Ish to'xtaludan bigrak yovum tushmi qadrli. Respublika eginchilari shashuning ig'votirsizligini o'tdi. Fermalar yozmishi kim qo'linda? Kamabikona jamg'iyatda Boltay fermasini jonirgan investor. Barangi o'tirtirga vaqt yetganmi yoki ertarakmi? Boqshashi nelar kengash etdi? Bugungi topshiriqning tip temalari ana shular. Onunchi may kuni Tatariston Respublikasi prezidenti Rustam Minnixanov ishlikli safar bilan Oznaqay ham Leninogorsk rayonlarında bo'lib qaytdi. Haligi safarning tub maqsadi yoza qirishlari federal ham respublika programmalarining ne darajada amalga oshiriluvi bilan tanishuv edi. Oznaqay rayonidagi uchrashuv mezgillarini sizning e'tiboringizga taqdim etamiz. Bunda prezident Oznaqay agrofirmasining tirlikchilik kompleksi, shulayuq rayon kooperativlari ham fermerlari tomonidan hazırlangan ko'rgazma bilan tanishdi. Oznaqay rayoni narsa bilan don qozongan. Bunda nendey yangi proyektlarni ko'rishga mumkin. To'liq kelasi video yozmada. Tataristonning Avul xo'jaligi ministri Murat Jabbarov ham Oznaqay rayoni boshlig'i Marsel Shaydulin bilan birlikda Rustam Minnixanov Suqoyish avul yerligida o'rnashgan Oznaqay agrofirmasi ishchanligi bilan tanishdilar. Әлеге ир-яңа мегаферма әле 2019 елда гына төзелә башлаган иде. Хәзерге вакытта күпчелек эшләр инде башкарылган. Сөт җитештерү комплексы да узган елның октябрь аенда куллануга кертелде. Монда һәрберсе меңәр башка дип исәпләнгән 2 сыер торагы, силос-чинаш мәйданчыгы да бар. Хәзерге вакытта савым күләме тәүлегенә уртача 30 тонна тәшкил итә. У нас получается 1561 дойная, и если на 70 разделить, это больше у нас где-то 5600 работает в курсе. Нет, 2 раза. Да. Oznaqay rayonu аграрийларына дәүләт тарафыннан бүленеп бирелгән субсидияләрдә шактый ярдәм иткән. Алар якынча 3-4 көндә язгы чәчү эшләре тәмамларга да ниятлиләр. Президент Ознакайга килгән көнне яңгырда мулдан яуды. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре фикеренчә, бу яхшы билге. Шуңа да быел мул уңыш алырга өметләнә алар. Булай эшләр буенча Аллага шөкер, беренче без башлаган инде эшләрне авыл хуҗалыгы шул чәчү буенча хәзер инде иртә культураларны тамамлыйбыз инде. Бүгенге көндә инде шул Budayda, Arpada, şol 2-3 көндә чәчүне тамамларга. Район башлыгы әйтүенчә, әлегә эшнең гөрләп торган чагы. Тагын 15 мең гектар көнбагыш, 8 мең гектар кукуруз, 5 мең гектар рапс, 3 мең гектар карабудай чәчәсе бар. Ознакай районындагы шәхси хуҗалыкларның нигъмәтләре белән дә, райондагы гомуми күрсәткечләр белән дә танышырга өлгерде президентыбыз. Сөт буенча да, мал саны буенча да, күрсәткечләр буенча да yıldan yılda artıp bile zarfatı da Allah bilse bu yılında 32 bin, 35 bin kadar yetkirge planlar Allah bilse produksiya boyunca da Oznaqay rayonunda җитештерелгән авыл хуҗалыгы продукциясе күргәзмәсе барлык кунакларның да игътибарын җәлеп иткәндер. Бигрәк тә мәктәп балалары тарафыннан робонефтьчеләр проекты кысаларында әзерләнгән робот күргәзмә аеруча үзенчәлекле һәм кызыклы. Кичкенә булуларына карамастан укучылар нефть чыгару процессын барысына да аңлаешлы итеп күрсәттеләр. Все роботы построены на одной гусеничной платформе, из чего могут считаться универсальными. Республикабызның иң бөек ноктасы да Ознакайда урнашкан — Чатыртау. Шул исәптән тиздән районда Энҗе бертеге Чатыртау дип исемләнгән глэмпинг төзүгә багышланган яңа проектта башлап җибәргән ниятлиләр. Һичшиксез, бу районда туризм юнәлешен үстерергә бер этәргеч булачак. Төзелеш эшләре августта төгәлләнергә тиешле әлеге яңа комплекска президентны да кунакка чакырдылар. Соңгы көннәрдәге һава торышы язгы эшләренең темпларын киметте. Республика игенчеләре чәчеләсе мәйданнарының яртысыннан артыгында бөртеклеләрне туфракка салып өлгергән. Арпа барлык мәйданнарның 80%-ында, сулы 65 һәм сабан бодайы 45% мәйданда чәчелгән. Уҗымнарны тукландыру тәмамланган диярлек. Күп еллык үләннәрне ашлау эше дә күп калмый. Без барган көнне Минзәлә районында да техникалар басу читенә чыгып туктарга мәҗбүр иде. 10 майда көне буе вак яңгыр сибәләде.
Әзерлегең яхшы, техник яктан егәрле икәнсең, язгы чәчүне кыска вакытта башкарып чыгасың. Колморза агрофирмасының 9600 гектар сөрүлек җире бар. Быел 6000 гектардан артык мәйданга бөртеклеләр чәчәргә ниятләгәннәр. Чәчүнең бүгенгә 70%-ын тәмамлап куйганнар инде. Агрономнары Радик абыйның тәҗрибәсе зур. Быел һава торышында мул уңышка юрап тора ди ул. Һәр хуҗалыкның якорь культурасы була торгандыр инде ул. Колморзада да басу әйләнешенә зыян китермәй генә чәчәләр аларны. Житен өстірәбіз енді былтырда, 3-ші елда шештігінде бұдан файдасы бар. Рапас, канапля да өстіріп барадық енді. Канапля білән әлі пока бітіп бітіресі бар. Сату мәселесі. Сату мәселесі алушы жоқ пока. Азбатны ойлап бітіресі бар. 1160 гектарда уҗымнар яхшы кышлаган, аларны күбрәк сиҗраль пар җирләренә чәчәләр. Хуҗалыкта мал саны да җитәрлек. Күп еллык үләннәрне 3 ел саен яңартып торалар. Терлек азыгына аксым буларак 400 гектар борчакка да урын таба игенчеләр. Ә менә туфракны ашлауга акча кызганмыйлар. Шунсыз югары уңышка өметләнеп булмый. Гранула ашламадан әкренләп чыгып тора инде. Житки сыйга ашлама әйбәтрәк эшләй бит инде. Результат эффекты әйбәтрәк. Бүген көндә безнең ашама 7-25 кило дәва тәэсир итү көчендә ашама тупланды. Катып барады инде. Хәзер менә уҗымнарны тупландыру яда химикатлар белән эшкәртү башладык. Шуп баса башлады. Шупларга каршы көрәшне башлап җибәрдек. Яңгырларга борчыласы юк, куанырга гына кирәк. Әлегә туфракның метр катламында дым җитә. Аны төрле ысуллар белән саклауда игенчеләрнең изге бурычы. Тапшыруларыбызда даими рәвештә авыл янәшәсендә буш хуҗасыз торып җимерелә башлаган фермаларны күрсәтәбез. Алар кайчандыр авылның яшәеш чыганагы булса, хәзер ничектер күңелгә шом салып торалар кебек. Бу хәлләр аграр тармакка эре инвесторлар килеп кыр уртасына зур комплекслар төзи башлагач башланды. Дөрес, буш торган ул фермаларның күбесен фермерлар алып, төрле юнәлештә эш башлап җибәрде. Кош-корт үстерүчеләр, сарык асраучылар, үгез симертүчеләр, хәтта теплица ясап, яшел тәмләткеч үстерүчеләр дә бар. Җимерелмичә андый фермерларның эшләп торуы күңелле әлбәттә. Минзәлә районына 2019 елда инвестор булып килгән Камабикона җәмгыяте Балтай авылындагы фермаларны танымаслык итеп төзекләндергән. Авыл өчен бик кирәкле эш башкардылар дигән фикердә монда хезмәт куючылар. Төзекләндерелмәгән булса, бәлки бу фермаларда ишелеп төшәр иде. Ә хәзер монда көндә 21 тонна сөт савалар. Кулдан кулга күчә торгач, Балтай авылы янәшәсендәге бу фермалар бушап кала. 2019 елда Шулман хуҗалыгын Камабикона җәмгыяте алганнан соң фермаларны тулысынча үзгәртеп корырга тотына. 200 миллионнан артык акча чыгым чыкты, кирде монда. Түбәсеннән алып инде идәненә кадәр дип әйтергә кирәк. Яңа деловаль установкасы, дайын установкалары куелды. Ну, сыерлар инде лекчә привозда калдылар. Барсы да инде үзгәртелеп корылды. Бу биналарны ферма дияргә теләйләнми хәзер. Терлекчелек комплексы дисәк, күңелгә ятыштырак булыр. Ни өчен дигәндә, барысы да заманча. Тораклар якты, чиста, борынны кисеп керә торган исе дә юк хәтта. Микрофлораның яхшы булуына сыерлар да мохтаҗ. Аларга да тиешле күләмдә кислород кирәк. Тәрәзә ачылгач, кошлар кирмәсенгә сетка тартылган. Шуның өстенә безнең вентиляциялар киләнгән вентиляция эшләй. Юк, кышкыны да эшләй. Кышкыны да эшләй, ул температура режим белән җайланган. Шуның өстенә без әйгелек шырга хәзер разгонный вентиляторлар куелды менә. Биредә 800 баш савым сыерының 680-і савыла диделәр, калганнары буаз. Шул сыерлардан тәүлек сайын 21 тонна сөт сатуга чыгарыла. Бер сыерга 31 литр дигән сүз бу. Әлбәттә, бу кадәр сөт саву өчен ферма эчендәге саф һава гына җитми. Хәтерләсәгез, узган гасырның 80нче елларында силос базларын ачып җибәрәләр иде. Бөтен авылга хуш ис тарала иде. Хәзер силос салырга өйрәнделәр, бернинди ис юк. Андый вакытларда булды, силослар ачып була торган инде. Төрле чагы буладыр. Ул технология буенча ук җитешсезлекләр булган инде безнең анда. Кайчагында техника булмай, кайчагында комбайн ватылган чаклар була. Быелгысы елны безнең бу корма әзерләү технология буенча эшләнде. Бөтенләй техника бар.
Her ne öz vaqtında salındı. Trambovkalarga nelerge özüklük bulmadı bütün texnika. Şoň üçin kormalarda evet, kachisi olsa da evet. Быйылгы кышлатуда бу кадәр азык байлык инде ул. Күпләр аны сатып алып та ашатты бит әле. Менә мондый базга якынча 10 тонна тирәсе азык керә. Әле башланмаган базлары күргәннәре бар. Кыскасы, киләсе уңышка кадәр җитәчәк. Аның сыйфатын да даими контрольләп торалар. Сыйфаты ягыннан корма менә дигән, менә без аны үзебездә тикшерү лабораториясе бар, үзебез көн сайын тикшереп торабыз. Yüzün tutu başarılık bunda heybet mene degen bir isi de yok. Bularnысы da bütün teknologiyalarga kile. Рацион bir сыйырдан 35 литр süt саварлык итеп төзелә. Шушы силоска пишән саламны да ваклатып кушалар. Бөгелмәдән махсус кайтарылган комбиозыкны да өстиләр. Тирлек азыгы әнә шулай баланслана. Аның составындагы аксымны борчак ярдәмендә байыталар. Барлык сыйырлар да савыла башласа, бу комплексның потенциалы 28 тонна süt саву. Бузау алуда тиешле дәрәҗәдә. Ясалма орлыкландыру технологлары республика конкурсында 2нче урынны алган дидиләр. Бузау караучылар да куанып эшли. Флюропаданы шушы комплекс ачылгач, шәфкать туташы һөнәрен бузау караучыга алыштырган. Теге без инде авыл балалары булгач, авылда үскәч, әтиәниләр фирмада эшләгәч бит инде шулар җанда чуалып йөргәч, миңа гел нык шәп кирип киттем мин бу эшкә, җайлы инде, шәп дип инде. Җайлы инде. Җиңелеш түгел инде, барыбер. Теге балалар отделениесидагы сыман детский отделениеде минем бик авыр. Хезмәткә түләү яхшы дисәләр дә, анысы эшеңнең нәтиҗәсенә бәйле. Бузау караучылар белә. Беренчедән үлем очакларын булдырмау, икенчедән артым алу югары булырга тиеш. Мондагы яшь малларның сакланышыннан зорланмыйлар. Менә безнең мактанып әйтү түгел, менә без монда эшләдек. Җыллар буена безнең бузауларны итмә теге не дип падеж дип инде үлем китем булмады. Соңгы менә февраль аенда гына теге туганда ширле ни булып, менә шул вакытта гына алай җыллар буена үлем китем ни булмады. Монда бузауда 4 кеше эшләй. Рейне безнең хәзер икесен Коноваловка калдылар. Теге сменалы тату гына әйттереп эшләсәң, бер-береңә салынмайчы не Дус иттереп эшләдек, менә монда 4 кеше эшләде. Әйбәт эшләргә була. Хәзер тагын сыйырларга әйләнеп кайтыйк. Биредә барысы да заманча дидек. Тик менә фермаларда сыйырларны бәйләп асрау яңалыкка туры килми. Күпләр бәйсез асрау ысулына күчеп бетте бит инде хәзер. Киләчәктә инде Камский беконның максаты ничек? Алар бүгенге көндә 107 гектарда Коноваловка янәшәсендә яңа комплекс төзелә, 6000 баш саум сыйырга. Bundagı sıyır bu kompleksinde kerelen rekonstruksiya yapsap tonalar üstürüge kaldırmakçı bularlar. Tüp kilobinde biz privizga dip ettiginde beygisiz sıyırlarını indi soğunu indi Konovalовка kompleksinde başkarıga planlaştıralar. Konovalовка авыл янәшәсендә төзелеп килүче комплексны без дә барып күрдек. Зурлыгы ягыннан Татарстанда түгел, Россиядә дә берничә генәдер мондый комплекслар. Моны сыйырлар шәһәрчеге дисәк тә дөрес булыр. 6000 баш савым сыйрына тәгаенләнгән бу комплекс. Көн сайын 180 тонна сөт савылырга тиеш. 2300 баш нәселле тонаны чит илләрдән кайтарганнар. Аларның 650се бузаулап та өлгергән инде. Июнь айында комплексның беренче өлеше ачылырга тиеш. Август ayında тулысынча эшләп китәр диләр. Минзәлә районы өчен генә түгел, республиканың аграр тармагына да бик зур проект инде бу. Шушы катлаулы заманда тизрәк төзелеп бетсен дә, эшли башлыгына күрсен. Авылда яшәүчеләрнең саны кими, яше улыгая. Кичә авыл җирлегендә яшәүчеләрнең активлыгын күтәрүгә багышланган киңәшмәдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин әнә шулай дип белдерде. Буада узган очрашуга 8 районның җитәкчеләре, авыл җирлеге башлыклары һәм авыл эшмәкәрләре чакырылган иде. Мәсәлән, Опас, Кайбыш, Югарыслан, Тәтеш, Яшелүзән, Камытамагы районнарында авыл халкы сыер санын киметкән. Сәбәпләрнең берсе авылның улыгаюында булса, икенчесе алардан сөтне сатып алу бәяләренең түбән булуы. Аграр министр Мурат Җаббаров 1 литр сөтне сату бәясе 30 сумнан да ким булырга тиеш түгел. Моны район башлыклары үз контролена алырга тиеш дип мәсьәләне кабыргасы белән куйды. Авылда үз эшен башларга теләүчеләргә хөкүмәт ярдәме дә аз түгел. Елына 2 миллиард сум бүленә. Әмма ул ярдәмне үзләштерү бик сүлпән бара дип борчыла Дәүләт Советы рәисе. Уважаемые фермеры, прошу вас активнее заявляться во всех действующих грантовых программах. Очень обидно, у меня есть справка.
даже из тех 8 районов, которые здесь приглашены, очень большой разброс участия. Бергенмеде алмайлар. Саны кимесе дә халык авылдан күчеп бетмәгән әле. Эшлим дигән кешегә бүген төрле юнәлешләрне сынап карарга мөмкин. Менә шуларны тирәнтен аңлатып, авыл кешесен кузгатып җибәрергә кирәк. Яшелүзән һәм Югары Ослан районында әнә соңгы 2 елда 5 сыер асарарлык бер генә мини-фермада төзелмәгән хәтта. Мин дә үземнең җомгаклау сүземдә мөрәҗәгать иттем. Кайткач районда менә шулай итеп без республикада җыган кебек җыелышып тагын бер кат сөйләшегез. Тагын нәрсә эшләргә була? Заманалар җиңел түгел. Тагын нинди мөмкинлекләр табырга була авылда яшәүче халкыбызның дәрәҗәсен күтәрергә. Бакча эшләрен башкару, чәчү, утырту мәсьәләсендә һәрбер бакчачының үз фикере. Кемнәрдер әлегә туфрак салкын, тулысынча жылытмыйча яшелчә чәчүнең мәгънәсе юк дип санаса, кайберәүләр инде нәкъ менә вакыты дип бәрәңгеләрен җир куенына салып та куйды. Бу очракта кем хаклы? Үсентеләрне теплицаларга күчереп утыртканда нәрсәне исәпкә алырга кирәк. Ә иң мөһиме, кайсы үсемлеккә нинди ашлама җитми? Буларның барысы хакында да Лаиш районы Пәрәвалында яшәүче бакчачы Фирдәүс апа сөйләде. Февраль айында Фирдәүс апа белән бергәләп утырткан үсемлекләр инде шактый гына үсәргә дә өлгергән. Аларны Фирдәүс апа күптән инде теплицага чыгарган. Ләкин шулай да ачык туфракка күчереп утыртырга бик ашыкмый. Төннәрен әле һава температурасы 4-5 градуска кала. Фирдәүс апа сүзләренчә, андый температурада үсемлекләр үсми. Шуңа да кичләрен аларның барысында каплап куярга кирәк. Ә җылы тагын да яхшырак саклансын өчен әле махсус серләре дә бар икән. Бик салкын көннәрдән курау куркынычы булганда, була нигә менә шушы рассада арасында мин шулай урнаштырам. Кайнар су тутырып, менә мондый бутылкаларга, менә аларны шулай арасына, менә шулай итеп урнаштырып, аннан соң инде менә берничә кат агроспанны каплап, менә шулай берничә кат каплап аларны, и җылысы да саклана, и инәк куркыныч та аларга куркыныч та булмый. Урамда да, әгәр дә курау куркынычы була икән, без утыртыр икән урамга үсемлекләрне. Алар янына да менә шулай чиләкләр куеп чыксак, курау төшмәячәк. И тагын менә нәрсә буенча укыган идем, әгәр дә инде курау төшкән икән, ул үсемлекләргә сап-салкын су сибергә кирәк. Шул иртән үк, шул үсемлекләр өстеннән үк. Нинди үсемлекләр булуга карамастан инде. Моннан тыш үсемлекләрне кирәкле дәрәҗәдә ашлап тору да бик мөһим. Фирдәүс апаның иң еш кулланган ашламасы гуми. Бигрәк тә үсемлекләрне туфракка күчереп утыртыр алдыннан сибу кулай. Гуми тамыр системасының тернәкләнеп китүенә яхшы йогынты ясый. Бер тапкыр ашладым. Ул комплексный удобрение белән анда азот, фосфор, калий бөтенсе бар. И нык булсын өчен, юан булсын жасады заварка. Кипяток белән 2 кашык заварканы заваривать итеп 2 литр суга менә шуннан соң сыйгайтып, менә бөтен рассадаларга шуны сибеп чыгам. Шулай ук кояш җылылыгы да үсемлекләр өчен бик мөһим шарт булып тора. Салкынча көннәрдә активлык бик күзәтелмәсә, кояш яктылыгы астында исә алар шактый гына үсеп китәләр. Җимеш бирер өчен, чәчәк атсын өчен үсемлекләргә кирәк кырыс шартлар. Чөнки үсемлек үзеннән соң буын калдырырга тырыша. Менә температурасы түбән, значит, суны сибергә кирәк только сирәк кенә, уже кибе биткәч кенә. Менә бу шартларда без инде аларның стимуллаштырабыз чәчәк атуын һәм җимеш бирүен. Быелны Фирдәүс апа яңа сорт кәбестә дә үстереп карарга булган. Бу калле дип исемләнгән яфраклы кәбестә. Ул салкынга бик чыдам, хәтта декабрьгә хәтле үсәргә дә мөмкин. Гади кәбестәдән айырмалы буларак күчәне дә барлыкка килми. Ул бар тик яфрактан гына тора. Кәбестә ул салкыннан куркмый. Аны менә әгәр дә инде һава торышы шартлары теге уңайлана икән, явым төшен булмаса, туфракны эшкәртеп, аны уже менә бүгенге көннән кәбестәне утыртырга мөмкин. Иртәнге кәбестәне аны гомумән теге алдан утыртсаң да кәбестә минус температурасына да чыдый. Ул ишеми. И утыртканда инде нәрсә, үзенчәлеге һәр вакытта да кәбестәнең чокыры тирәнрәк булырга тиеш, башлы кәбестәнең. Чөнки аны төбенә анары иябез. Төбенә имәсәң кәбестә башланмый. Сүз уңайыннан бу атнада Татарстан кулланучылар җәмгыяте белгечләре кәбестә үсентеләрен авыл халкына бушка да таратты. Әлеге үсентеләр Лаиш һәм Әлмәт районындагы теплицаларда үстерелгән. Бар инде матурак быел, ныграк дип әйтимсең. Былтырда шулай инде почти. Просто урамда яңгыр булмагач былтырлары кырда начаррак булды. Быел әйбәт булыр.
Расады елда әйбәт була бит инде монда. Бүген 65 мең китте. Общий инде неге. Калганы инде ничә гектар, ничә гектар үзебезгә кала утыртырга, үзебезнең кырларга. Район вәкилләренең төп максаты вакытында үсентеләрне халыкка тапшыру. Һәр районга кимендә 2000 дана чамасы үсенте каралган. Бүген без кәбестәне 2000 правда, әзрәк, итә. Бу шәп нәрсә, тем более бу быелгы елда бүгенге көндә даже яши карты да, яшь балалар да авылларда ишетелә сүз, быел утыртырга диләр. Ләкин андый сүз юк иде. Быел күбесе утыртырга быел диләр. Кирәкме, юкмы, утыртырга. Быел Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан халыкка барлыгы 28 тонна суган, 600 килограмм кишер һәм кызыл чигендер орлыгы, 120 мең дана кәбестә үсенте сөйләштеләр. Әлеге хөкүмәт ярдәмендә өстенлек күп очракта мохтаҗларга һәм авыл тормышында актив катнашучы кешеләргә бирелә. Кемдер инде кәбестә утыртырга җыенса, Фирдәүс апаның орлыкка дигән бәрәңгесе дә капчыкта гына әле. Хәзерге көндә аның бакчасында икенче икмәкнең барлыгы 8гә якын сорты игелә. Ашау өчен тәмле булган сортларны, менә Тулейский дигән сорт, бу соңгы сорт, соң өлгерә торган сорт. И деликатес дигәнне бик тәмле бәрәңге тоже. Алар инде нәрсә? Менә яшьләнеп киләләр, матур гына бүреләр чыгарганнар. И көн җылыткач алар инде бик әйбәтләп аннар үсеп китәләр. Әмма бүгенге шартларда әгәр дә кеше кемдер алдан утырткан икән бәрәңгене, хәзер әле менә салкын да, идымлы да, ул бәрәңге барыбер аңа җылы җитәрлек түгел, ул анда үсми. Бәрәңгене утыртыр алдыннан шулай ук менә яхшы үссен өчен, авыруларга бирешмәсен өчен нәкъ шулай ук менә гоминда шулай ук шылатырга кирәк. Бу юлы Фирдәүс апаның тагын бер үзенчәлекле һөнәре барында белдек. Бакчачылыктан тыш ул әле иендә чибиләр чыгару белән дә шөгыльләнә икән бит. Моның өчен аның махсус инкубаторы да бар. Фирдәүс апа балалары ярдәмендә инде 5нче ел рәттән төрле токымлы чибиләр үрчетә. Күбрәк инде менә кайсы күкәй сала, безгә инде күбрәк шул токым кызыксындырды һәм без интернет аркылы Пушкинский дигән токымны үрчетергә булдык. Беренче елны алып кайткан күкәйләрдән 15 әтәч чыкты, и 7 чиби генә. Соңнан инде ел сайын менә үзебезнең күкәйләрне җыеп, аларны бастырырга ниятләдек. Һәм шуннан күзәтү нәтиҗәсендә инде нәтиҗә ясадым. Зур күкәйләр алар әтәч бирә. Менә шуңа күрә соңгы елны инде мин сайлап алам күбрәк кичерәк күкәйләрне һәм түгәрәгрәк күкәйләрне. Чибиләр уртача 21 көн эчендә чыга. Менә бу кичкенәләре әле 4 көнлек кенә. Беренче көннән үк аларга бодай, арпа, кукуруз ярмасы, пешкән йомырканы ваклап бирү иң кулайы. Шул ук вакытта яшел үләннәр, тузганак, кычыткан да кичкенә чебешләрне витамин белән тәэмин итә. Пока бер сутка бер нәрсә ашамыйча тора алалар. Аннар су ишетүдә инде менә беренче ишеткәндә марганцовка, розовый слабыгына марганцовка ишертәбез. Хәзер инде менә буларына кычыткан суын заваривать итеп, кычыткан суын ишертәбез ныгысын өчен. И шулай ук менә аларга молочный кислый продукция кирәк обязательно бирергә. Менә беренче көннәрдән үк аларның кишечникта файдалы бактериялар үссен өчен. Үсү чоры дәвамында инкубаторда тиешле температураны саклау иң мөһиме. Фирдәүс апа сүзләренчә, беренче 11 көндә йомыркаларга югарырак температура 39,5 градус кирәк булса, икенче чорда инде аны бераз киметү шарт. Өченче период исә чибиләрнең чыгу вакыты. Чибиләр чыккач, кайберсенең аягы иңгәнәдер. Менә бусының җәелгәдер. Менә оказывается кирәк шауларга менә шулай җир белән икесен бергә менә шулай тоташтырып куярга. И аяклары җәелми, менә ул исән дәү чибиләр активны элекке җилларны менә шулай аннары итәләр. Юкка чыгалар инде. Аларны таптыйлар, менә буларны хәзер бәйләп куйлар, менә шулай йөри. Менә шулай, булган кешедән бар да була. Иң мөһиме теләк һәм тырышлык кирәк. Калганы инде тәҗрибә белән килә. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Без сезнең белән 27 май кичендә очрашырбыз. Сезнең фикер тәкъдимнәрегезне, сорауларыгызны WhatsApp номеры аша юллавыгызны көтеп калабыз. Туган җиребездә бәхетле мул яшик.